TMTV. Сәлам, дуслар! Татмус ТВ телеканалында бу сезонда тәмле көрәшнең соңгы чыгарылышы. Алдагы очрашулар Ходай насыйп итсә инде җәйләрдән соң булыр. Ә без бүген күңелле нотадан студиябызга кунагыбызны чакырабыз. Димәк, каршы алыгыз популяр җырчыбыз, талантлы егетебез Азат Фазлыев. Фазлыев Азат. Сәлам, сәлам. Азат, ва галәйкем Хәерле көннәр. әссәлам. Сиңа да хәерле көннәр. Матур язгы көннәр, менә сизәсеңме? Шымыр чәчәк аткан. Алмагач шаулап Урамда гөрләп рәхәт. чәчәк ата. Керәсе дә килми. Аш бүлмәсенә менә урамда казан асып пешерәсе килә. Ләкин без Ләкин аны монда казан- пешерергә тиеш. Казанны монда куябыз хәзер. Азат, чыгар инде. Алып килгәнсең бит. Чыгар, пакетымны чыгар. Күчтәнәчләр алып килдем. Монда инде ашау бүлмәсе булгач та инде исе сизелә бит. Әйе. Сизелә. Ну, монда нәрсә бар мөмкин? Чөнки ашаганнан соң соңыннан чәй эчәсе килә. Татар чәй ярата. Чәй эчәргә инде безнең Татар чәе. татар чәе, менә Мәкнә шундый чәе. тәмле чәйләр. О, Әйбәт. чын татарча язган Микас дип. Әйе. Һәм менә шундый тәмле Аһа. мармеладлар чәй эчәргә Менә сезгә алып бит килдек. татар мармеладлары Fruit Eats дигән. Фрут ис, әйе. Бик Fruit, тәмле. Fruit Eats, Fruit Eats. Зура, икәү генә әле бу. Син Әйе, аш- күрсәтмәскә идең аны. Берсе мин чыкты, миңа гына бирергә шунда. Яңадан? Әйе, икәү генә. Менә болай. Мармелад берәү генә, дөресрәге. Азат, бүләкләрең өчен рәхмәт. Тапшыруны башлап җибәрик. Аллаһ тапшырдык. Азат, мин инде тапшыруның кагыйдәләрен әйтеп тормыйм. Бер сезон дәвамында безнең артистларыбыз телевизион тамашачыларга каршы көрәшә. Әгәр дә нәтиҗәдә син җиңсә, мин сиңа әйтеп кенә куям, синең бүләгең нәрсә булачак? Менә бу Кукмара табасы. Әгәр дә җиңелсәң, бу Кукмара табасын без сиңа бүген рецепт юллаган тамашачыбызга юллыйбыз, җибәрәбез үзенә. Почта аша. Мин җиңелсәм дә булыр дип уйлаган идем мин. Юк, Азат кагыйдәләр үзгәрде монда. Ике мармелад алып килеп кенә безне сатып алып булмый. Юк, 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 юк. Тырышырбыз. Тырышырга кирәк иде. Кем сиңа каршы бүген көрәшә икән, игътибар экранга. Гүзәл Каримуллина, 25 яшь, кияүдә, иренең иң яраткан ризыгының рецептын юллаган. Буш вакытымда рәсем ясыйм, үзем тәрбияче булып эшлим, ди Гүзәл. Кукмара табасын кем отса да отсын. Иң мөһиме, табыннарыбыз мул, якыннарыбыз исән сау булсын дигән теләктә калды ул. Я, Азат, таныштык Гүзәл белән, Казан кызы Гүзәл. Аның ире бик тә ярата икән менә мондый солянка. О, без моңа инде татарча солянка дип исем кушсак та була. Казанча солянка, татарча солянка, яисә гүзәлчә солянка. Ну, Азат, дөресен генә әйт, солянка пешергәнең бармы синең? Юк. А? Юк. Мин сине Солянка котлыйм. пешереп караган юк. Менә бүген беренче тапкыр. Ә син беләсеңме соң, иң җайлы ризык икән? Мин беләм аны теге турыйсын, турыйсын, турыйсын да нәрсә бар, әй бит. Менә, менә бөтен нәрсә. Бар, ну, итле шулпа булса яхшырак инде. Итле шулпага бөтен нәрсәне тутырып саласың да, бөтен иңдә булган колбасалар, казылыклар, лабасалар, бөтен нәрсә. Шалт. Булды, лимон саласың да инде өстенә, әнә оливки яисә маслины, бетте китте, вәссәлам. Ире бигрәк җайлы әйбер ярата икән, әй. Бигрәк, бигрәк. Иренә китереп бирә, мә аша. Ярар. Ярар, ничек булса да Син барыбер хәзер дөрес тырышырбыз. туклануда идең, но шулай да Азат бүген бу кагыйдәне бозарга туры киләчәк. Лимоны булса. Чөнки, а? Лимоны да бар. Бар, бар, лимоны бар. Димәк, мин сиңа уңышлар телим дә. Без инде хәзер пешерә башларбыз. Мин сиңа бөтен кирәкле ингредиентларны да хәзер җыеп салам, яме? Сөйләштекме? Сөйләштек. Сөйләштек. Уңышлар сиңа, Азат. Кукмара табасы өчен көрәш башлана. Минеке булыр. Я, Азат, бөтен син сораганда колбасалар, казылыклар, тавыклар, суган, кишер, тозлы кыяр һәм дә кыргычлар монда. Сиңа башларга мин хәтта шулпада пешерә башладым инде. Всё. Башлыйбыз алайса, әйбәт? Әйдә, башлыйбыз. Иң беренче инде. Иң беренче инде. Әйдә, мин бит пешергәнем юк. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу суганны кыздырырга Суганны кирәк. ашарга кирәк. О, барысын да ашап чыгарга. Хатын шулпасын эчеп куярга. Син кыздырасыңмы ни аны? Кыздырабыз. Синең хатын гел кыздыра инде. Мин үзем кыздырган әйбер яратам. Ha, алайса Шуңа күрә- болай, кара әле, Азат, монда шулпа бик әллә ни күп түгел. Әйдә без менә шул яртысын гына Әйе. ваграк итеп, җәме? Алла тапшырдык. Юк, алай түгел, менә, менә болай, яме, менә болай итәсең башта. Бер, бер икегә, алай икегә, аннан соң алай. Тык, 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 тык. Юк, мин Яме, мин, бормакчы идем, бормакчы. мин монда безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән табаны кыздырырга, берсәргә җылытырга куям. Син аны кыздырып алам дигәч, әйдә без менә монсында. Дуслар, Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Яисә аларның бар фирменный кибетләре. Фирменный кибетләре берсе Кукмарада, өчесе Казанда, Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Азат исемдә калдыр. Һәм күптән түгел генә монда кварталда тагын бер кибетләре ачылды. Мусин урамы 23Б. Киләсез, бөтен төрле табаларны, кәчтрүлләрне, казаннарны төяп кайтып китәсез һәм инде җәйге сезонга менә, дуслар, җәйге сезонга да менә дигән кәмче савыт сабагында. Менә актив ял эчендә, өйдәге пассив ял өчен. Шәп алдым. Казан алдым. Шәп бит, димме? Шәп, бөтенләй шәп. Шуңа күрә Азат тырыш, яме. Менә монда яңа линия табалары чыга башлады. Табалары, кастрюльләре Elite Stone дип атала. Беләсеңме, Elite Stone дисә дигәнне аңлата ул. Элитный, Элитный таш. Әйе, элитный таш. Элитный таштан да? Stone, әйе. Ярар, Азат, без синнән сөйләшеп алыйк. Сезон турында әкренләп, әкренләп. Сезон инде ябык, аңлавымча. Ахырына, якынлашты. Әйе, санап бардыгызмы, ничә концерт куйдыгыз? Булат, чын нәрсә санаганым юк. Санап куясызмы? Кемнәрдер бит теге махсус. Менә ел ахырында. Шуны хәтле, шуны хәтле фәлән-фәлән концерт булды. Дугаймысың? Ага. Санаган юк, Булат, чынлап та әйтәм. Теге санамыйча гына. Санамыйча гына беләбез, 500дән артык. Юк, 500дән, ну, йөзләп, йөзләп концерт булгандыр. Бөтенесен әйтеп тә бетерә алмыйм. Кайларда барганнар инде? Кайсы белән хәтерләмим дә кая барганнарны. Әйе, минем хәтер бик начар анда. Уянып китәм, кая без? Так, без без беләсең, без нидә? Батыр районында, так, ярар. Концерт куябызмы? Әзерме? Әзер, бар, Азат чыгып йөрисең генә калды. Без килеп куйдык бөтен нәрсәне. Казанда җыклыйм, жатып җыклыйм да. Барып төшәм, концерт куеп кайтып китеп. Кайда без? Бүген без Екатеринбургта. Ну, сезон начар булды дип әйтә алмыйм. Рәхәт, менә җәйләр нишлисе булыр, чөнки ияләштек хәзер сезонга. Җәй, җәй көне бит инде бәйрәмнәр түгелме соң? Җәй көне бәйрәмнәр, ләкин Сабан туйлар. Коллектив сагындыра, концерт сагындыра. Ул, ул бит инде икенче әйбер бөтенләй. Ә син сезонны июль уртасыннан башла. Бер ай ярым ял ит тә. Безнең җәй көне концертлар була. Шулай гына. Яңа сезонга әзерлек концертлары. Чөнки Бу обкатка буламы инде, инде каядыр зур точкалар. Инде нәрсә кирәк? Зур точкалар читрәк, читтәрәк, анда кемнәр менә күбрәк җәй көне авылларына кайталар. Нижний Новгород якларына. Шул якларга барып кайтабыз, Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Һәм инде быел Татарстанның бөтен районнарына да кереп чыктыгызмы? Бер калдымы әле менә син бармаган район менә. Ну, кемдер бит яза Инстаграмда. Менә бу районда яратмадылар инде. Шуңа килмәдем инде дип. Юк, безне кергән юк Питрәч районына. Питрәч районына кергән юк. Беренчедән Казанга терәлеп тора. Питрәчләр үзләре Казанга йөри. Әйе, һәм инде күбрәк анда артистлар Шәледә куялар. Без Шәледә куйдык. Шуңа күрә инде Питрәчкә кермәк. Бер киләсе елга план бар. Питрәчнең үзендә концерт куярга. Ну, моның өчен Киләсе уңай. Питрәчләр үзләре хат язырга тиеш аның өчен. Петиция. Ясе. Чакыру. Зур бер мөрәҗәгать белән. Әйе. Шуңа безнең суган. Суган үсә. Үсә. Теге бу. Кара кишерен дә менә шул яртысы гына җитә, яме, Азат? Сиздем. Ага, күп күп кирәк түгел. Безнең монда шулпа кайный башлады. Син үзең ничек хәлләрсең бу? Хәер, хәлләреңне ничек диеп сорама син. Аллага шөкер, әйбәт. Аллага шөкер, менә эш авыр. Эш авыр. Пешергән әйберне ашарга кирәк гел. Сине күренми. Эш авыр икән. Аңлыйсың. Эш авырлыгы күренми. Без бит бераз гына спорт белән шөгыльләнәбез. Монысын салыйк микән? Телефонда спорт белән шөгыльләнәбез. Салабыз аны! Булса салабыз. Салып җибәрәбез хәзер. Кишер озаграк пешә дип ишеттем мин. Монда кыздырабыз без аны, пешереп тормыйбыз. Азат, монда әллә нәрсә юк инде, беләсең, бу солянка пешерүнең анан бит бөтен нәрсәне турыйсың да атасың, турыйсың да атасың. Безнең әле моны тагын бер лайфхак. Булат, я нишлибез инде? Салабызмы? Ашка Алла бирсә. Ашка салабыз. Яисә монда. Монда салабыз. Әйдә. Ничек китә инде? Кыярны турый торыйм мин алайса. Әйдә, тура. Безнең кыяр. Ә кыярны Кыярны шунда салабыз. Чынмы? Әйе. Азат, Мин азат. нәрсә кыздыра алам, шуны кыздырам мин бөтенесен дә. Шуннан соң суга гына салабыз. Ул кыяр үзе дә су гына бит инде ул. Кара әле, бу киеп киткән. Әз генә. Әйбәт, әйбәт. Азат, бик каты кыздырасың син. Әйбәт шулай була тиеш. Суган белән кишерне. Кишер. Я, балалар. Балаларны күрмәдегез инде күпчелек. 100 концерт булгач, димәк, өч көннең, әйе, өч көннең көн ярымын сез өйдә булмагансыз. Булып чыга шулай бит. Безнең була. Мәсәлән, сентябрьдән алып әйтик майга хәтле. Әйе. Шулай бит инде. Мәсәлән, бер айның бер 15 көне генә сез өйдә. Әле күп дигәне. 10 көне Юк, безнең менә яңа ел хәтле булды инде концертлар 20-22 концерт айга. Менә инде яңа елдан соң без январь аен ял итәбез. Балалар белән булабыз күбрәк. Февральдә безнең яңадан башлана. Ну, февральдән соң без әзрәк әзәйттек, чөнки балалар янында булырга, күбрәк өйдә булырга дип. Киләсе чирек ахырына якынлаша. Шулай бит. Дүрт чирек алган, якынлашканда якынаябыз. Барыбер өченче, дүртенче инде монда хәзер укуны тарттырырга кирәк. Тү-тү, анысы буенча борчылган юк. Әйбәт, нормаль. Әле балаларың бит әле сезнең төрле биюләргә дә кадәр йөри. Олысы. Олысы биюгә йөри инде безнең бальный танцы. Кечкенәсе ансына бокска җибәрәсе булыр. Чөнки ансы биюгә бармый диде. Аңа энергиясе күп. Шуңа күрә берәр килә, әти сугышасы килә. Юк, сугышасы. Юк, әти. Хәзер олырак классларда кызлар ошый. Җегетләре җибәрми. Хәзер бит балаларны теге вакытын бер нәрсәгә сарыф итәргә кирәк. Чөнки дөнья шундый. Чөнки алар телефонга кереп китәләр. Телефонга кереп китәләр, телефоннан әллә кайлар кереп китәргә мөмкиннәр. Дөрес бит инде. Юк, әйе, ә болай чиклисеңме телефонны чынлап та менә? Ничектер, улым, дисә аңлат, эшләп барым, улым. Нәрсә Я телефон, я уку. Я телефон, я карьера. Уку. Бала, телефон әти. Юк, чикләүләр бар. Безнең инде мәктәпкә йөри торган кнопочный телефон. Ә, шулаймы? Ә, бәл, ә сез бит өйдә түгел. Бәлки ул кыстырып китәдер. Юк, юк. Өйдә кешегә. Менә мин телефоннан кнопочный алып киттем. Юк, без тикшереп торабыз. Ә бәлки ул сатып алгандыр яңаны. Юк, тикшереп торабыз. Ә, өйдә инде ял вакытларында теге сенсорный сенсорный телефоннар белән әзрәк утырып алып. ЖК экран нәрсәдер инде. Әй, нәрсәдер? Кристаллический нәрсәдер бар иде, әйе. Шуңа күрә андыйга безнең мәктәптә дә ярамый. Бит инде кергәндә бөтен бала сенсорный телефоннар ярамый. Чынлап? Чынлап. Бездә кнопка. Безнең мәктәпләр шулай эшләгез әле, шулай ук. Шулай иттереп Бик дөрес эшлиләр менә, бик дөрес. Бик дөрес, мин дә шулай дип уйлыйм. Аллаһка шөкер. Анда без ничек? Без белмим, син нәрсә эшлисең монда? Жандырабыз. Мин теге багатып кына торучы. Монда синнән тора барысы да. Пешмәгән мен. Пешмәгән? Кыярмы? Тозлы кыяр пешмәгән. Азат. Солай әле, шуны күңелне борчыйм минем. Монда? Әйе. Ай, шаш Азат ничек әйтәсең? Теге, җайлап кына. Салып торыймы соң? Әйдә, гүләттек, гүләттек. Әйдә. Беткән баш беткән. Беткән баш беткән. Безнең нәрсә? Әле бу бик кызыклы, моны истә калдырырга кирәк, кара. Мин солянканы болай пешермидер инде. Мин гомумән солянка пешергән. Мин дә болай пешергән юк. Мин бит не пешер. Мин бит не солянка пешергән юк өйдә. Карале, әйбәт килеп чыга бит бу. Ну, табаны җиңәсе килә бит. Табаны. Яратам мин Кукмара табасын, яратам. Табаны җиңәсең киләме, Гүзәлнеме? Гүзәлне җиңеп, ну, таба ярар инде. Табаны әйә тикшереп карыйбыз, кем кемне җиңә. Кемнең башы катыра. Табан синеме мин. Дальше ничебез? Азат белмим, синнән сорарга кирәк. Турыйбыз инде. Колбасаны турарга тиеш. Чистартырга кирәктер аны дип уйлыйм мин, яме ул казылыкны. Казылык? Казылык. Ну, кемдер колбаса ди, кемдер казылык ди инде, ярар. Колбаса да беләсеңме, татар сүзе икәнен син беләдерме? А? Юк, ничек була? Борынгы төрки халыкларда колбаса нинди сүзгә охшаган? Кал. Нәрсә белән чистартасың? Кул белән. Кул. Колбаса нишиләр? Басалар. Молодец, ничек килеп чыкты? Колбаса, колбаса. Эй, Азат, кеше акыллары бар бит, әй. Менә бит ничек. Без бит инде ике малай бар. Кул баса, чынлап та кул белән тутырганнар бит инде аны элек. Аңлыйсың бит инде? Ул бит инде элек фабрикалар, кибетләр, заводлар булмаган, колбаса чыгаручы комбинатлар, дөрес бит? Кул белән басып, шуннан килеп чыккан колбаса. Бу үзем дә шаккаттым. Ой, мин моның өчен диссертация язган идем. Шуннан белдем. Мусфактамы? А? Мусфакта. Әйе. Студент вакытта. Ярар. Мисвак дигәннән инде әйдә җырларга әйләнеп кайтыйк. Сезнең җәй периоды дип әйтәбез инде ул яңа җырлар яздыру өчен, клиплар яздыру өчен бер вакытмы? Кыш көне дә нәрсәдер клип төшереп өлгерәсезме сез? Тиз кирәк булганда өлгерәбез, Булат. Каян беләсең менә тиз кирәк икәнен? Җыр килеп чыга, менә шундый. Әйбәт, әйбәт. Аны тизрәк чыгарга кирәк телевидениега, радиоларга. Шул вакытта инде без тиз-тиз генә TNT Production белән быел да клип төшереп аттык. Тиз-тиз генә. Минемчә. Кыш көне инде. Кыш көне зданиедә инде шундыйрак. Ну, һәрбер ел фасыл матурлыгы бар эченә. Шуңа күрә ә ну, җәй барыбер матуррак инде. Җәй матуррак, ну, җәй көне быел да клиплар булачак. Яңа җырлар. Инде безнең концертный сезонга җырлар әзер. Яңа сезонга. Яңа сезонга без әзерләдек. Быел тагын да тизрәк, киемнәр дә әзер, барсы да әзер. Шуңа көт тамашачы, без киләбез. Шуңа күрә хәзер программа уйлап кына бетерәсе калды. Программада алып баручы сез үзегезме? Юк, Әллә алып баручыгыз бармы сезнең? Безнең алып баручыбыз бар. Әйбәт. Алып баручыбыз бар. Ә кирәкме ул сезгә алып баручы? Минемчә кирәктер дип уйлыйм, чөнки безне ял иттереп тә алырга, Аллаһка шөкер, без бик күңел эшлибез. Ул җегет белән дип әйтәсе килә инде. Тагын. Ул җегет исем әйтергә. Илназ, Илназ Миниханов дигән егет, соңгы елларда без аның белән эшли башладык, менә бер сезон эшләдек. Аллаһка шөкер, инде командабыз тулысынча тупланып бетте. Инде хәзер арты ягында гына торабыз. Бөтен ут куючылар. Утлар да, сәхнә бизәшләр, бөтенесе алып барулар. Кулинар, шеф-повар. Әй, барсы да бар. Аллаһка шөкер. Үзебез дә пешерәбез. Мин беләм, син Менә гастрольгә әйбәт булды әле бу. А? Гастрольгә әйбәт. Әйбәт, әйбәт, чынлап та мин дә әйтәм, үзегез бит кастрюльләр, әйберләр җитәсез түгелме? Үзегез пешереп ашыйсыз. Әйе, әлбәттә. Менә соңгы вакытта иң соңгысы нәрсә пешереп ашадыгыз? Пешергән ашадык. Я сездә күбрәк Иң бәлешне каршы алдылар. А. Монда бит әле теге ни? Әгәр дә пешереп көтеп торсалар, аны Булат, аны нәрсә булмый. Савытының да машинада утырып йөрү күңелле бит. Пешермәсәң. Карап. Кеше сораса нәрсәгә бу? Нәрсә ул ничек нәрсәгә инде бу? Нигә? Бәлеш ашап. Әйе. Юк, пешерәбез, пешерәбез. Егетләр дә без теге унышар көнгә чыгып киткәндә егетләр дә пешерә, кызлар да пешерә, шуңа күрә кызларга да бәйрәм ясыйбыз. Азат, нәрсәгә пешергән? Менә бит пешкән бит инде бу. Тәмлеме? Ашап кара. Җиңдем әллә? Җиңдем. Булды. Табыса туры буенча спорт мастер икәнсең. Матур турадың. Я тура бетерик тә, боларны барысын да монда озатыйк. Аларны кыздырасы юктыр бит инде. Азат, син гадәттә ничек эшлисең? Юк инде, пешкән бит инде. Болай гына атабызмы? Мин гадәттә эшләгән күрсәң әйбәт булыр. Вәт, Азат ичмасам молодец. Барысын турады, кисте, турады. Хәзер инде боларны монда сатырга гына калды. Не будем шаштап. Әйдә, әйдә. Сатабызмы? Башта боларны, иә. Әле безнең соңрак салабыз дигәсен. Анда шулпа. Тукта, ә, тукта әле, Азат, моны бит абылай ярамый. Шулпаның итен алырга кирәк, беренчедән. Итен алабыз, итен шулай ук турап салабыз. Булат, шулай дисеңмени? Шулай, солянка шуңа солянка инде ул, менә. Ит булырга тиеш түгел. Юк. Анда чын ит тә булырга тиеш. Мин инде ышанам монда да чын иттер дип. Мин монда иттән күп әйбер күрмим моны. Юк, Азат, ну солянка. Солянка шуңа солянка бит инде ул. Менә. Солянка шуңа солянка инде ул. Чөнки солянка. Юк, юк, безнең бар ни. Борчылма син, безнең бит Кукмара. Кукмара, әнә күрәсең менә бөтен бездә бөтен кастрюльләр, бөтен савыт-саба, бөтенесе Кукмараның. Ай, ит әйбәт пешкән моның. Шулпалар. Шулпалары, шулпалары, сөякләр. Сөягенә турап салабыз әле без аны. Азат. Без гадәттә шулай эшлибез. Менә хәзер. Хәзер Аллага тапшырып җибәрәбез. Менә бисмилла әйтеп. Опа! Җибәр. Берәү. Бер бот. Икәү. Икәү кереп китте. Кара ничек матур, ә? Бик матур. Ә монысын кайчан салабыз? Соңрак әле әзрәк пешеп бетсен, колбаса чөнки. Аларны пешерергә кирәк. Азат, алар пешә инде, әйдә, озак басып тормый, әйдә, салабыз барысын. Салабызмы? Әйдә, салабыз, әлбәттә, инде аны. Чынлап та мужиклар пешереп күренеп тора инде. Әлбәттә инде, без нәрсә? Моны әзрәк болгатып җибәрергә була. Матур төсләрен. Бик матур Бу әзер дә түгелме соң? Әзер булыр иде, әгәр дә син монда тагын беләсеңме нәрсә салсаң? Болар Өстән чик кисеп бирделәр болар. Болар батмый торган колбаса булды әле. Шөдер бер колбаса батты, берсе батмады, әйме? Кара төсе нинди матур булды, а? А? Исләр юк. Безнең тавык калды. Тавыкны. Бу тавык. Әйтәм бит, иттән күп нәрсә юк. Әйдә тавыкны болай эшлибез. Азат, син бөтенләй килеш салмакчымы? Менә бу әйбере, анда барыбер бернинди ни дә юк. Анда буыннарда гына. Әйе. Ну, ну шулай итеп. Хет менә шулай булса да салыйк әле, менә шулай. Нәрсә монда? Булдырасыңмы син аны? Әйдә, әйдә, әйдә. Син булдыра тор. Аның буыны бар инде каядыр. Шунда менә. Хоп, шалт. Шалт иттерәсең дә, шулай иттереп менә монда аннан Монда зат алышак. Азат, мин бу вакытта, әле рөхсәт ит әле, зинһар өчен. Безнең чыгарылышыбызның спонсоры 2 килолы югары сортлы Государев амбар оны. Дөресрәге инде әлеге онны җитештергән Казанская мельница оешмасы. Сыйфатлы оннар, сыйфатлы продукция җитештереп була моннан. Һәм гомумән, кирәк Татарстанда 80% икмәк эшләнмәләре бөтенесе дә менә Казанская мельница оешмасында җитештерелгән оннан әзерләнә. Пешә, әзерләнә. Менә син алган икмәкләр, син ашаган сухарилар кайчандыр, кайчандыр ашаган пироглар. Менә шул Казанский мельница безнең чыгарылышыбызның спонсоры. Киләсе килгәндә манты пешерәбез. Әй, рәхәтләнеп. Алдагы сезонга болай, әйеме? Алла бирсә. Алдагы. Манты пешерергә Алсуны җибәрерсең инде син. Ашарга киләм. Синең солянкаң да җитә. Солянкаң да бик җитеп тора. Солянкадан бер ел булды. Әйе, бу әле бер ел ашыйбыз әле моны Алла бирсә. Чынлап та бик матур. Я, дуслар, без безнең эш инде монда калмады диярлек. Монда хәзер итне тагын турап салабыз. Нәрсә итне дә бир, ит бераз гына суынсын да. Ит суынган арада без бергәләшеп Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәштә тәмле реклама карыйк. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә, дуслар. Бездә кунакта бүген Азат Фазлыев. Азат Фазлыев кемнәр концертларында булганы бар? Беләләрдер, күргәннәрдер. Пародия остасы да инде. Пародия. Пародия өлкәсендә үзенең беренче адымнарын ясаучы егетебез. Шулай булгач, без сиңа син пародия ясау, конверт, конвертка монда берничә җырчының исемнәрен һәм җырларын язып куйдык. Сиңа шул җырларны башкарырга кирәк. Шуның өчен алдым дидем менә бу башкарырга. Алты кыллы гитара дип исемләнгән инструментны. Азат. Яра. Кая? Мин аламын. Кая? Аны тапшыр. Алар беренчесе кем булып чыгар икән аны? Рөстәм абый Закиров. Рөстәм Закировның бик тә халык ярата торган җыры бар. Ул да булса Җомга. Әйе, татар халык җыры Җомга. Татар халык җыры Җомга. Талы бересе, талы бересе, талы бересе, талларда. Тал бересе, тал бересе, тал бересе, талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Ой, молодец, Рөстәм абый. Рөстәм үтермәсен үзе. Юк, ул бит күңелле кеше үзе болай. Әйбәт, әйбәт кеше. Әйдә тагын бер ике, ике җыр калдан да, ике җыр, ике җырчы. Киркекор? Юк. Стас Михайлов? Айдар абый Галимов. Айдар абый. Айдар абый? Бер ике сүз. Син минем җаным яртысын, яме җырлыйбыз? Эй, Син минем җанны яртысың, Яшисең йөрәгем түрендә, Нур сибеп барасы юлымда, Балкыйсың күңелем түрендә. Мин сине гомерем буена Кочаклап барам җилләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрелмим мин күпер гөлләрдән. Тагын бер кушымтаны. Син мине гомерем буена үземчә юасы еллар гөлләрдән. Өзелсә барасы юлларым, Үрермен мин күпер гөлләрдән. Рәхмәт, Айдар абый. Берсен дә күрсәткән Айдар абый, Айдар абый җырлаганда. Тетмәне тетләр болай. Күрсәтмичә авыр. Менә мине тетәчәкләр инде карап торасың. Син хәзер экраннар каршында утыручы Айдар абыйның җанатарлары вермишельләр, макароннар белән телевизорга атачаклар менә шулай. Әйе. Телевизорга. Чөнки Ошамаган дип. О, монсын. Беләсеңме шундый кешене? Азат Фазлыев. Фазлыев. Әйе. Ярат кына дигән. Ярат кына. Мына пародия күрсәтсәң. Юк, юк, юк. Үзең булып җырла. Әйдә, монда монда инде үзең булып җырла, яме. Сиңа ша бемоль диез минор тональностен алабыз да. Әйдә. Аңа тапшырам. Тум. Менә шундыйрак булса ярыймы? Эй. Гел елмаеп торсын дисәң, минем йөзләр. Сиңа карап торсын дисәң, минем күзләр. Ишетергә теләсәң син матур сүзләр. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Кирәк икән минем сиңа сагынуым. Синең кебек мәхәббәттә кабынуым. Гомер буе сиңа гына табынуым. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына. Күңелеңә тулсын дисәң гел наз кына. Йөрәкләрдә калсын дисәң гел яз гына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Ай, молодец! Рәхмәт бир бишне. Әйбәт бул. Кара әле, Азат. Иң әйбәт булсын. Әйбәт, кара, иң әйбәт Азат Фазлыевны күрсәттең син. Ул Азат Фазлыев вообще прям таш инде менә. Таш инде, таш. Менә клибындагы кебек килеп чыкты. Әле гитарада уйныйсың. Гитарда. Бу синең группада. Гитарда. Бу синең группада эшли торган җегет мәллә ул? Бу җегет вообще талантлы егет. Әйе. Кара әле, Азат. Әйдә, алып атыйк әле боларның барысын да. Менә шулай итеп. Әйдә, ярат кынаны үзгәртәбез генә, бераз гына. Ә? Менә миңа иң беренче фикер менә кухняга килгәч, ашат кына килде. Шулай бит инде. Ашатса хатын, тәмле ашатса, булды, бөтен нәрсәне эшлисең бит инде. Бөтен Әлбәттә, әйдә, ашат кына җырат, әйдә, ашат кына дияме. Әйдә, берсен. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына. Әйе. Күңелеңә тулсын дисәң гел наз гына. Йөрәкләрдә калсын дисәң гел яз гына. Ашат кына, ашат кына, ашат кына. Ашатсагыз, без сезнең өчен бөтен нәрсәне эшлибез. Тәмле ашатсагыз, яме. Хатыннар. Әйбәт. Менә менә болай әйбәт килеп чыкты. Бу мәгънәсен Мощный булды бу. Я, Азат. Мощный җырдан соң мощный аш ашарга кирәк. Солянка хәзер инде ул килеп җитәдер, солянка пешеп чыга да. Без аңа дегустация ясыйбыз, инде хәзер тәлинкәгә салганчы бергәләшеп тәмле реклама карыйк. Дуслар, бездә бүген сезон ябылышы, ягъни Азат, Алсу бергәләшеп инде. Концерт сезон яптылар. Без ябабыз. Тәмле көрәш сезонын, әйе, алдагы алдагы көзгә хәтле дип әйтик инде. Ой, ябабыз аны бик тәмләп, бик яхшылап һәм бик мулдан. Дуслар, бу солянка дип атала. Азат, әйдә тавыгыңды алыйк әле. Так. Монда нинди генә итләр юк. Монда нәрсәләр? Монда тавык. Монда үгез. Үгез. Дамысы сиңа булсын. Үзең дә ашап җибәр әле. Лимоннар салып җибәрәбез. Сал сал лимон әйдә, лимон салабыз. Бу солянка, дуслар, татарча солянка, казанча солянка моны. Ничек атасаң да ялгыш булмастыр дип уйлыйм мин. Тавык калмый. Бар бар тавык, әйбәт тавык. Әле. Лимон. А, үзең. Менә болай булгач. Азат, башта кабып карыйм әле, тәмен. Карап торышка бик тәмле күренә. Болай. Әйбәт. Беләсең монда. Бер минут җитми. Ипи. Ипи, ипи. Бер кулга ипи тотып, чөнки колбасаны иписез ашау ничектер мәзәгрәк. Азат, чынлыкта бу бик тәмле килеп чыккан. Үзең дә кабып кара. Мин алдамыйм. Ялганнарга яратмыйм. Ай-яй. Ашарлык булган бит бу, ә? Булат. Азат, мин сине котлыйм. Молодец. Син булдырдың. Бик яхшы килеп чыккан бу. Иң мөһиме туклыклы. Шулай булгач, спонсорыбызның Кукмара табасын мин үземә калдырам. Бик әйбәт. Дип уйлый күрмәгез, әйе, бүгенге табаны без тапшырабыз Азат Фазлыевка. Беренчедән, Гүзәлгә зур рәхмәт, менә шундый җайлы рецепт юллаган өчен. Бу рецепт монда бит инде барысын турысына саласың, бетте китте, вәссәлам. Әллә ни авырлыгы юк, шулай да күңелне биреп торырга кирәк. Беренчедән, икенчедән инде җырларын да әйбәт булды инде, барысы да шуңа күрә бик яхшы килеп чыкты. Бик күңелле тапшыру. Булат, бу таба миндә бар бит, әйе бит? Бармыни? Бар, бу таба миндә бар. Шуңа күрә менә шундый гомердә минем пешергәнем юк иде. Солянка. Солянка. Бик җиңел икән. Үзең дә пешереп ашап була. Шуңа күрә бу Миңа бүләк итәсеңмени? Булат, сиңа түгел, синең аркылы Гүзәлгә тапшырсак. Иренә солянка Гүзәлгә. Башка әйберләрдә кыздырып, пешереп ашатсын шушы Кукмара табасын. Менә бит, ә, нинди яхшы сезон ябыл. Ябылышы. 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 Алайса, менә бу Elite Stone дигән өр яңа, өр яңа линиялы Кукмара табасын без озатабыз. Гүзәлгә. Гүзәлгә. Дуслар, күрәсезме анда язган хәтта. Кукмара Инстаграмда Кукмара посуда дигән Кукмара official аның кибетләре Инстаграмда аларга язылыгыз, аларның төрле акцияләре бара, төрле ташламалар булганда анда барысын да күзәтеп бара аласыз, төрле яңалыкларны. Бик зур рәхмәт спонсорыбызга, рәхмәт Гүзәлгә, рәхмәт Азатка килгән өчен. Һәм инде Гүзәл, сезгә шулай ук әлеге табага кыстырып, менә бу 2 килолы югары сортлы Государев амбар онында җибәрәбез. Государев амбар оны, гомумән, Казанская мельница оешмасы безнең чыгарылышыбызның спонсоры. Менә. Монда пешерәсе дә ашыйсы пешерәсе. Пешерәсе дә. Әйе, инде шул таба белән үзенең иренә менә бу оннан кыймаклар, кыймаклар пешерә. Әйе. Ярар. Азат, теләкләрең булса, юлла безнең телевизион тамашачыларыбызга. Бик зур рәхмәт тәмле көрәшкә чакырганыгыз өчен, шундый көрәш өчен. Ә инде Алла бирсә, киләсе сезонда безгә инде сезнең белән тамашачылар белән концертларда күрешергә насыйп булсын һәм тәмле көрәш аркылы шушы матур безнең бүлмәбездә тәмле ризыклар пешереп, бергәләп сыйланып яшәргә насыйп булсын. Амин, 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 шулай булсын. Дуслар, җәй көне ялкаланып ятасы түгел, табигать кочагында, ишек алдында алыгыз казаннар, белмим, табалар кыздырыгыз, пешерегез, үзегезнең осталыгызны шомартыгыз. Шулай бит? Һәм инде алдагы сезонда да көтеп калабыз сездән кызыклы рецептлар. Бүгенгә саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне һәрдаим күзәтеп барыйк. Татмуз ТВ телеканалында. Сау булыгыз! Сау булыгыз!